Сәлем дуслар, матурларым. Без бүген Биектауда, Ямаширме авылында, Әхмәт абайда кунакта, аның зур экофермасында. Бүген бик күп тірлік караячакбыз, бик кызык булачак. Рәхәтләнеп карагыз. Исемім Ғабдылахмет, фермер. Мына бұл менің қожалық. Бұл жағында менің енді ауыл қожалығы техникалары. Фермер 92 жылдан берілі, 30 жыл енді біз фермер білен шүғырланабыз. Мына бұл жақта біздің туристлық зонасы деп айтабыз енді. Мұнда енді біз келген қонақларын туристларына бірнеме айтабыз. Рахим тез кіріп қарайбыз. Бұл біздің территория, бүтінесі 1 гектар. Мұнда енді бір айбірді жоқ еді. Мына бұл территория басу еді, қашандыр басу авраг еді. Мұнда енді мына шондай көп ішлерге туры келді. Біздің бұсы виноград, 66 түп виноград, 14 түрлі сортанда. Мұнда енді мына бұл аврагны тигізләдік. Мен енді өзімше білем қая көпме балшық кеткенін. Бұл моторлап ясадық енді ағашлар бірседай қойы. Мұндан басуға yol кетедір. Bir ayberdə yox, mına şulay nüldən başlayan ayır bu bizning. İndi көп kişiler soruyor, bunda нәрсе иде соң элек дип. Элек мында менә дәше мондан тагын 15 метр киткәч авылның чүплеге иде. Чүплек, менә шул чүплекнең аның тарихы да бар инде. Мин шуны хыял иде, шуны юкка чыгарып, менә шушындый матур урын ясарга дигән. Мин шуңа ирештем, Аллага шөкер. Менә бу көндә без инде елына без 10 меңнән кабул итмәбез турист. Узган елда инде пандемиядан соң ярты ел ішінде генә біз 4 ай ішінде 10 мыңнан артық кабул иттек. Быел да инде ул сумманы узып киткәнбездер біз дип уйлыйм. Шулай күрсәткечләр буенча инде без инде аны теге кергән керемгә карап та санап чыгарабыз, күпме кеше килгәнен. Менә шулай итеп инде без 10 елдан бирле мин шушы авыл туризмы белән шөгыльләнәм. Башладық енді біз менә күрсәтик әйдә. Біз 1 кешедән, 2 кешедән, 10 кеше килгәчтә шатландык. 100 кеше дип уйладык. Менә карагыз, 100 кеше килде бит безгә дип. Ул инде 1000 кешене без бер качан да онытмыйбыз, санап барабыз. Менә 1000 кеше булды бит дип. Хәзер инде безгә меңнәр артта калды. Хәзер без таныйбыз 11 мең, 12 мең, 13 мең дип. Хәзер безнең урысатмышлы махави крутисы. Безнең интернет белән эшлибез. Күпчелек инде бөтен халык килә интернеттан. Менә мин даже бүген күпме кешеләр киләсен белә алмыйм. Шалтыратырга мөмкиннәр эшлисезме дип без киләбез дип 5 кеше килә, монда 35 кеше, 35 машина булырга может. Менә шулай итеп инде безнең бу теге тырышлык бушка китмәде дип әйтәсе килә. Бик авырлык белән килдек без бу нигә инде үзебезнең кеше белән генә. Үзебезнең кеше белән генә менә монда территорияда нәрсә ята, нинди яхшы әйбер. Кәкере кадакта, туры кадакта бөтенесе минеке, 1 кешенеке генә монда. Монда 1 кешенең инвестор да юк, ни дә юк. Без менә шундый яхшысы да безнеке, начар да безнеке. Карап чыгыйк бу хуҗалыкны. Менә без монда инде
каршы ала безне менә бу австралийский страус. Бу узган ел чыккан, кичерәк әле ул узган елгы бала бу дип әйтик. Моның әнкәләре тегендә йөри, күрәсез хәзер. Бу безнең менә виноградный арка Изабелла, безнең монда касса утыра инде. Безнең семейный подряд, менә булар минем внучкалар, икесе ике кыз, безнең күрше җегете. Булар безнең помощниклар. Безнең монда инде семейный подряд. Килен дә, балалар бөтенесе бергә. И аннан тагын бер ике кеше алдык авылдан. Менә уже туристлар килә башладылар. Әле сәгать без эшлибез 9-дан гына. Менә бу семья әле килде, уже кирип киткәннәре бар. Инде шәһәр уңаһлы җыклый, тотына инде пик безнең була сәгать 12, сәгать 1дә. Монда инде Кырмыс каясы кебек берәүләр килә, берәүләр китә. Менә шундый безнең поток бу көнгә. Узык. Рәхим итегез, керегез монда. Касса монда ярыймы? Аша тора бу безнең менә летний кафе, инде аның эчендә шәйхана зданиесе. Безнең бик күп киләләр мәктәп балалары, Казаннар. Безнең күбрәк познавательный туризм. Безнең территорияда бүтән төр авыл хуҗалыгы хайваннары да бар. Як та бар бездә, верблюд та, ишәк тә, дия дә, барсы да. Безнең күбрәк познавательный. Зур автобуслар килгәндә шушы верандага алып керәм, мин анда эштә таң күреп китерсез. Мин утыртамаларны ишелим бер 10-15 минут экскурсия. Шуннан соң мин аларга сорау бирәм. Менә окружающий мир кызыгызмы дип, аннан инде ни өчен австралийский страус ак төстә, ни өчен австралийскийнеке яшел төстә, кем дөрес итеп җавап бирә аңа без призлар бирәбез. Менә шулай иттереп балаларны кызыксындырып, мин аларга экскурсия сөйлим. Экскурсия сөйләү бөтенесенә дә каралган, кем беренче килә. Безнең күпчелек туристлар инде. Без беләбез дип туп-туры кирип китәләр. Алар 18 мәртәбә булдык инде. 2нче елда килдек, 3нче елда килдек дип шулай кирип китәләр инде. Яңалар да бик күп. Бу безнең искусственный күлебез. Менә бу самовар. Менә монда малайның йорты. Аның территориясендә безнең кое казыдык, скважина инде кое. Менә шуннан су килә, артезианский су, 80 метр тирәнлектән. Монда бернинди шишмә дә юк. Берни шишмә дә юк. Шушы күлне шушы су тулыландырып тора. Язгы сулар да килә, бөтенләй тулып бетә. Монда инде бик күп хезмәт керде. Мин моны буадым. Тагын дәше теге юлның тыягында бар кичкенәсе, ансын казыдым. Ике күл монда. Берсен әйтәбез инде без аның аккышлар күле дип, анда аккышлар. Бу якта без лодкада, катамаранда катайтабыз. Монда үрдәкләр, башка хайваннар. Бу инде күл буендагы агачлар, камышлар, булар апкайтып утыртылган әйберләр. Бөтенесе менә шундый хезмәт монда. Бик күп хезмәт керттек. Ну, хәзерге вакытта без аның җимешләрен алабыз. Монда бүтән әйбер искусственный. Менә бу агачлар, утыртылган агачлар. Менә буларны мин утырттым, экскаватор белән башта казыдым. Урман кырыеннан алып төшеп, кичкенә 1 метрлы агачлар иде булар. Менә шундый дә булып үстеләр. Менә безнең монда летний кафега карап китәбез. Хайваннардан соң килербез инде менә күрсәткәннән соң. Менә бу безнең кышкы сарай, менә бу кышкы сарай. Кышкы сарай. Г хәрефендә ул. Монда бүтән хайваннар дип әйтеп булмый. Менә булар кала африканскийлар монда кышлыйлар. -20 хәтле аларга берни дә булмый. 20 алса үзләре чыкмыйлар. Ну, австралийскийларны кертәбез, чөнки алар кыш көне йомырка салалар. Алар Австралия көньягында яшиләр, аларда кыш бездә җәй, февраль аенда йомырка салалар австралийскә. Шунлыктан без алдан менә бу шушы помещениеләрдә тотабыз. Бу помещение безнең тулып бетә, урамда кала безнең шушы хайваннар гына. Африканский страуслар, атлар кала, дияләр кала. Менә бүтән хикмәте дә шунда бу авыл туризмының. Авыл туризмының аның ел дәвамында үткәреп була. Безнең бит хайваннар бар, без көн сайын хайванны карыйбыз, кышта, җәйдә. Менә уже туристлар килә башладылар. Менә карагыз, хәзер, значит, вы проходите оттуда, вы же до декабря не дошли еще, да ведь? Вот отсюда проходите, там дикобраз, як, вот так по кругу, там дорожные павлины увидите сейчас, вот белый павлин увидите, индийский павлин, там дорожная тропа по тропе, ладно? Это курица, бентамка породы, вот видите, маленький петух, вот сзади, вот смотри, девочки, они больше не растут, вот мальчик и петух, да? Они больше не растут, а это инdoутка мальчик, вот на скамейке сидит этот индюк девочка, а вот мальчик их, вот эти мальчики, видите? Вот так. Дальше пойдемте. С какой корм? Давайте, я вам покажу, как кормить. Я же вам капусту дал. У вас какой корм? Вот хлеб, давайте хлеб. Давайте, смотрите, вот. Можно кормить, держите пакет пока. Вот так можно кормить, смотрите. Вот так.
Вот видите, как я сзади фотографироваться. У них клюв есть, зубов нету, бояться не надо. Вот смотрите, что-то они палец не берет, сейчас покажу. Ты не боишься, уже был уже у нас, да? Нет, я это... Вот смотрите, вот два пальца нету, все есть на месте. Видишь, клюв есть, зубов нету у них. Вот смотрите, вот так можно кормить, так интересно будет вам. На землю кидать не обязательно. Всех животных можно кормить. И павлинов вот так, ладно? Давай, кто будет фотографироваться, давай. Не кусайся, возьми свой хлеб, давай. Возьми свой хлеб. А мы дальше пойдем. Bu bizning neydi qarab ketdik mana joyiga bizning Shinbay alkınımında şaşlı, halal plov pişirerler, Özbek malaylары keladi bizning bunda zo'r samovar, samovardan şey içirtamiz. Bizning bunda besedka bor suda, ul boş bo'lmaydi. Tug'an kunlar o'zralar gil boş bo'lmay. Mana bu bizning besedka suda turaydi. Alarga da kichkina samovardan mana kim besedkada alarning samovarlari, alarning mangallari mana shunda kirib kishilar eshigini yopib qo'yadi. Bu bizning besedka ne bo'lsa endi issi bo'lsa kishilar mana endi bu aytib ochalar, kerak bo'lsa, kerak bo'lmasa ular yopib qo'yalar, mana shunda o'tiralar. 15-17 kishisi yamında. Bu kishilarga bek ne endi o'shaymanda kelib o'tirib, bek o'shayib. Неправильно кормит. Так нельзя кормить Максима, я же сказал же. В рот только кидай, сейчас укусит. Ты неправильно кидаешь. Анжелу только нужно. Скажи, Макс, открывай рот. Говори так, Макс, открывай. Кидай только. Так. А пойдемте. Сейчас покажу. Ни в коем случае, вот там написано, белый верблюд, он укусит. Вот Анжелу можно, Анжелу, девочка. Вот кидайте вот так, как в волейбол играете. Давайте меня хлеб. Вот, говоришь, Макс, открывай. Нет, вы не попадаете, давайте. Нет, вот издалеко можно кидать. Вот так, ладно? Только ни в коем случае нельзя. Это укусит, а то. Вот давай я тебе покажу. И так нельзя. Вот, открывай, Макс. Вот, видишь, как я попал. А если Анжела придет, девочка, вот она с ладошек вот так надо кормить. Она очень нежно губами идет. Вот она идет, нет? Анжела! Анжела, иди сюда. Анжела! Что-то она не хочет. С того конца, ладно, кормите. Вот здесь вот гуанак ищи, с гуанака. Вот она идет уже, вот идет. Анжела, иди сюда, молодец. Анжела. Пока не идет, ладно, подойдет. Смотрите, с того конца гуанака там есть. Девочка попала, не тоже кормите. Ни в коем случае. Лошади только вот так надо кормить с ладошек, ладно? Вот возьмите, а то 2 раза укусил уже. Бар инде казахский белый голубь деген порода біз итке тұтабыз, пилменлер ашатабыз, келген қонақларға шоның үшін асырайбыз. Аларның баш саны мында урамда мына 5 штук. Сарайда бар, алар 9 баш. Андан соң сиыр бар, тана бар, диелер бар инде 2 баш, малай белән кыз дип әйтгәндә семья. Андан соң ишәкләр бар, 100-дән артык 150'den artık bizden kışkırt var mında. Ana kireyinde akkışlarda, kara akkışta kiranga urdeklerde 5'ten artık tür tıkım urdek var. Ondan artık tıkım tavuk var. Kurkeler, no bir kubin deyberler. Mine şunday. Umumen alganda bunda bir 300'den artık baş eybir var. Şu benim hocalıkta. Biz endi jayga shirda 9'dan 7'ga qadar ishlaymiz. Qishqi shirda 9'dan 4'ga qadar. Bizning endi turda bilerga bo'la kontakt Tasiltur Tatarskiy Strauss, Instagram шулай yo'q. Аккаунт bizning Tasiltur бик жеңіл табыла. Бик жеңіл табыла. Әлеге вакытта bizning акцияда бара Instagram'da кем подписаться етілген, аңа скидка қаралған 50 теңге. Или сум вот шундай яңалыклар да бар. Төрле ниләр була, уеннар. Кем менә 1000 подписчикка да без бирәбез кипкалар, ниндидер сувенирлар бирәбез. Аннан соң инде кемдер куя икән үзенең фотографиясын, яхшы видеосын ел ахырында 25 декабрьдә һәр елны безнең конкурс була. Беренче урынны алган кешегә без бирәбез ак йомырка,
2,5 икенче урын алган кишиге яшел йомырка бирәбез инде. Ну ни өчендер быел икенче, өченче урынны алырга килделәр. Кайберләрдә возмущаться әйтәләр, килмибез, ерак дип. Ну беренче урын алганга килмәделәр. Бер 3 ай тоттык та йомырканы, инде аннан көтмәдек инде бүтән. Ну 3нче ел менә Яшкаралага алдылар, быел Казаннар тотканнар иде. Андый ниләр дә бар бездә, мөмкинлекләр дә бар. Ну инде нәрсә дип әйтим инде, карарга хайваннар күп, теге монда арттырып әйткән бер әйбер дә юк. Бүтән булган хайваннар шушында, килгән кешеләр инде бик канәгать килә, көтеп калабыз сезнең барыгызны да. Менә бу безнең кунак йорты. Узабыз, карыйбыз. 7 урын монда. 7 кешегә исәпләнгән. Рәхим итегез. Бусы менә беседка сүзенә аерым. Дегендә шашлык пешереп була, уха пешереп була. Мангальный зона дип әйтгәндә үзенең отдельный бар. Арта тагын тәмәке тарта тагын урында бар. Аерым. Кемдер тәмәке тарткан чиракта инде. Бусы инде безнең менә керә торган төп ишек. Bizning pish utun bilan yog'ila endi biz solmasanmi? Ну, solsang oyog'ing rahatlanadi, menda solmaydi. Mana лучше будет. Mana bu bizning endi utun bilan da, ut bilan da yog'ila biz endi o'zimiz shulay qo'ydik, utun bilan yog'ila turgan bo'lsin, shin avul yurti deb endi. Saf havo menda ağaçtan bulgaçtın. Dege bureneler iniki ağaç indi. Menda bizning tualet indi. Menda juvarga bula, kir mashinasi da var. Turgan kishi indi. Mana kiramiz bu yoqqa indi. Menda bizning menda bizning munchasi. Muncha bir tubasında munsa munchasi. Mana bizning munchasi indi. Muncha ağaçtan indi. Zor. Munda indi предбаннигі менің. Мына сібірке. Біздің ауылда мына бір малай бар, знахыр. Біз өзіміз бәйлеген сібірке. Тағын бір Рашат деген малай бар. Ол 17 түрлі үләннен ясы сібіркені. Әбісі юка сібіркісі. Мына юка бейіл шешек атты бек мотор. Бұл юка сібіркісі бәйлеп қойдық әрі өзіміз. Мына шулай. Ну, мұншасы бек әйбәт енді. Бек әйбәт. Көп кіші яға тұрасың, кіре тұрасың. Шондай мұнша бұл. Теге яғып қына бітмей. Мына мында енді қазір кірәбіз біздің бұл қонақ яғы йұрты енді бізді. Біздің не енді біз мында ипи де пішір алабыз, қимақ да пішір алабыз. Ипи пішірсәк мұнаның не де бар бүтін ауыл шайты менің повар өзі біздің енді пішірәп шекше шушында ипилер, нелер, қимақлар пішір алабыз. Заказ бойынша енді. Әгәр дә инде килгән кунаклар әйтә икән безгә авыл ипи кирәк, авыл кыймагы кирәк дип пиштә пешкән. Без һәр вакытта әзер. Менә монда инде менә шушы 7 кешегә исәпләнгән кичкенә генә кухнясы бар. Менә карап китә аласыз. Шушында инде 7 кешегә исәпләнгән инде бу. Монда инде менә безнең икешәр яруслы куйдык караватларны инде. Икешәр яруслы инде монда менә Теге ягында бу берәр кешелек инде, тегендә икешәр кешелек. Менә 6 кеше, монда тагын чыгарсам 3 бала монда җыклый ала инде. Менә шундый бүлмәләр инде монда. Шундый бүлмәләр. Монда агачлар эшләнгән, монда тоже менә 7 кеше күп, шуннан да артык сыймый безнең нигә 7 кеше сыйдыра алабыз инде шушы йортка. Бу йортның инде кунак йортының мин уйлыйм менә киләчәктә миңа арттырырга кирәк. Бу бик нык сорау бу кунак йортларына. Кайбер кешеләр монда 4 тапкыр килгән кешеләр бар инде. Ишәр көн кунып китәләр. Менә күптән түгел Башкириядан килделәр. Монда ике якта урманчылык, берсе Биектау урманчылыгы, берсе Саба урманчылыгы. Кешеләр гөмбәгә җөриләр. Монда безнең бик күп плотиналар, су кыйнырга баралар. Менә килеп киттеләр, Башкириядан 3 көн кунып киттеләр монда килеп. Алар су кыйналар, безгә ашарга или үзләре әзерлиләр монда. Шундый мөмкинлек тә бар. Или инде безнең үзебезнең нигә хезмәтчегә әйтәләр дә инде пешекчегә ул әзерләп бирә. Нәрсә кирәк шуны монда китереп бирәбез. Менә телевизор бар, интернет бар, бөтен нәрсә бар, бөтен мөмкинлек бар монда. Алар 7 урын монда, 7 урын балалар белән килсәләр.
Бәяләр инде безнең 3000 дә, аннан инде һәрбер койка урыны берәр меңнән китә. Моңа керәйне мунчада, без мунчаны ягып куябыз. Кеше кайчан тели шул вакытта әйтә икән, эштә әйтә икән, кичке 5тә ягабыз. Бу шушы бәягә кергән. Монда тагын бар инде беседкасы бар, алар анда шашлык, уха пешерә алалар, үзебезнең күлдә тотып, безнең күлдә балык бик күп. Монда инде интернет та эшли. Якын тирәдә безнең авылдан җирак түгел 2 бар күл, анда сукыйн алалар. Урманчылык рядом монда 2 якта да, анда гөмбәгә җыри алалар. Шундый мөмкинлекләр бар. Көтәбез, килегез. Бу безнең экскурсияның нәтиҗәсендә ясый инде. Әхмәт абый, бик зур рәхмәт сезгә сезнең эшегез өчен. Бу зур экоферма өчен. Чынлап та менә сезнең кебек, мин аны әйтәм инде. Минем видеоларның геройлары хыялый кешеләр, сезнең кебек хыялый кешеләр булганда, безнең дөньябыз тагын да ямьлерәк, тагын да яктырак. Бик зур рәхмәт бу экоферма өчен. Биектау районы, Ямаширмә авылы. Килегез Әхмәт абай кунакка, аның экофермасына.